18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кич, хәзер булачак темалар хакында. Бюллетеннер соналды, сойлау соннары билгеле. Колоссальная работа, колоссальное напряжение. Татарстанда сойлаулар ничек уза? Гүлназ Сайфетдинова репортажында. Сайлау участогында фотоға төшеп автомобиль откан гаиләләр бүген машина чыгышларына ия булды. Шатлыктан минем бүтән аякларым, кулларым калтырый. Мин хәзер машинаны беркемгә дә бирмим. Машина отучыларның шатлыгын Илдар Сафиуллин да бүлеште. Крымның Россия составына кушылуына 10 ел. Крымны без инде элегелектән Россия җирләре дип саныйбыз. Татарстанда әлеге истәлекле көнне ничек билгеләп үттеләр? Рүзәл Шарипов күреп кайтты. 3 көн дәвамында барган президент сойлауының нәтиҗәсе билгеле. Владимир Путин Россия халкының 87,28% тавышын җыйган. Татарстанда аның өчен сойлаучыларның 88,74% тавыш биргән, башка кандидатларның саны 5%-ка да тулмый. Бүген республика буенча сойлау нәтиҗәсен Үзәк сайлау комиссиясе рәисе игълан итте. Комиссия утырышында соннарны расладылар, аннары аны Россия Үзәк сайлау комиссиясе карый. Бездә халыкның активлыгын билгеләп үтәләр. Сойлау барышына зыян китердәй хукук бузучылыклары да күзәтелмәгән. Теманы Гүлназ Сайфетдинова дәвам итә. Бүгін ертәнгі җидегә Татарстанда барлык бюллетеннәр дә соналып биткән була. Халык беренче тапкыр ил президенты өчен 3 көн дәвамында тавыш бирде. Республика сайлаучыларының күбесе участокларга нәкъ беренче көнне барган булып чыга. Ул көнне 40% кеше тавыш бирде. В нашей республике выборы прошли организованно в строгом соответствии с законом. Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев безнең республикада сайлауның оешкан төстә үтүен ассызыклады. Татарстанда 2,928,000 сайлаучының 84% участокларга килгән. Президентны 2018 елда сайлаганда 77% булган. Активлык арткан. Несмотря на все давление, Читтән басым булуга карамастан сайлау кампаниясы оешкан төстә узды. Закон таләпләре үтәлде. Тавыш бирү кампаниясының ачыклыгына игътибар зур булды. Беренче нәтиҗәләр матди техник әзерлек, мәгълүмати эшчәнлекнең нәтиҗәлелеге турында сөйли. открытости избирательных процессов. Республикада сайлаучыларның 88,74% Владимир Путин өчен тавыш биргән. Ил буенча күрсәткечтән 1,5%-ка югарырак. Николай Харитоновны 4,83, Леонид Слуцкийны 3,93, Владислав Даванковны 1,53% кеше сайлый. Андрей Кондратьев халыкның бердәмлеген аерым билгеләп үтте. Предварительные итоги говорят о небывалом единении и уверенности в лучшем будущем Великой России. Беренче нәтиҗәләр халыкның бердәм булуын, Россиянең яхшы киләчәгенә ышанычын күрсәтте. Беренче көннән үк актив тавыш бирделәр. Сайлау барышына зыян китерердәй хокук бузулар күзәтелмәде. Зур шәһәрләрдән Түбән Кама рекорд куя, сайлаучыларның 85%-тан артыгы участокларга килгән. Сойлаулар күрсәтәйнәне, бүген югары күрсәтешләр, бу инде беренче сыйфатта үзебезнең гражданлык позицияны күрсәтеп тора. Һәм инде бердәмлекне һәм шушы алып барган курсны хуплау. Башкалада да актив сайлыйлар, халыкның 72%-тан артыгы тавыш бирә. Хороший зачин был сделан в первый день голосования. Беренче ике көнне Казан халкы бик актив сайлады. Участокларда җитди хукук бузулар күзәтелми. Сайлауга игътибар зур иде. Чит илләрдән күзәтүчеләр эшләде. Участокларда вазгыять тыныч, шул ук вакытта бәйрәмчә булды. Призыв всей семьей на выборы. Районнар арасында Баулы, Теләче, Апас, Этне, Балташ, Кайбыш, Ютазы, Әлки, Балык бистәсе, Сарманда активлык югары. Сайлау комиссиясенә бу көннәрдә 37 мөрәҗәгать алынган. Алар нигездә дәүләт хезмәтләре порталында адресның төгәл күрсәтелмәве белән бәйле булып чыга. Чит илләрдән дә күзәтүчеләр эшләде. Ил буенча 160 ил вәкиле килде. Алар аеруча сайлауга гаилә белән килүчеләргә соклана. Андрей Кондратьев илнең башка төбәкләре белән чагыштырганда бездә гадәттән тыш хәлләр, провокацияләрнең булмавын ассызыклады. Бу исә халыкның сайлау культурасы югары булуын күрсәтә. Гөлназ Сайфетдинова, Андрей Ключников, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов үзенең социаль шелтәрендә бу көннәрдә сайлау участогына барып, президент өчен тавыш биргән һәркемгә рәхмәтен белдерде. Ул Владимир Путин белән бер-берсен сәламләгән шаярулы видео коллаж урнаштыра.
Сойлау участогында фотоға төшіп машина аткан 3 гаилә бүген яңа автомобильләргә утырып үйләренә кайтып китте. Президент сайлауы барышында Татарстанда оештыручылар Lada Vesta машиналары уйнатты. Конкурста катнашу өчен сайлаучылар социаль шелтәргә 72 меңгә якын фото урнаштырган. 15 мартта Гардисламовлар, 16сында Хөснетдиновлар машина иясе булды. Кичә 3нче җиңүче Митрофановларны оештыручылар ТМВ каналында узган телемарафонда игълан итте. Бәхетләренә ышанып та бетә алмаган гаиләләр белән Илдар Софинин танышты. Алмаз Гардисламов машина атуларына әле һаман ышанып бетмей. Өнемме бу, төшемме дип автомобиль ишеген ачканчы башта хатынын кычаклый. Бу сайлау участогында фотога төшеп машина аткан беренче гаилә. ТНВ каналы ишек алдында Вестага утырып, аны сынап та карадылар. Безнең әнкәй әйтәдер, нинди машина әйбәт? Яңа машина әйбәт дип. Иптәшемә бик зур рәхмәтләр шушы конкурста катнашып җиңүгә ирешкән өчен. Оештыручыларга рәхмәт бик зур итеп ясанады. Автомобиль безнеке бит ышанып та булмый. 3 гаилә дә бүген документлар тутырды. Машиналар тапшыручы автосалон вәкилләре белән тиешле кәгазьләр имзаладылар. Автомобиль отарбыз дип башыма да килмәде ди Флүдә ханым. Ире коткаручы, үзе укытучы булып эшләй. Бу күктән ингән бәхет булды ди ул. 15 март сайлауларның беренче көнендә нәкъ менә күптән түгел арабыздан киткән әнкәемнең туган көне иде бу. 15 март мин аны искә алам. Бу искә алуларым минем аңа дуга булып барып ирешсен иде. Менә ул берничә көн дәвамында бөтен Татарстан халкының йөрәкләрен җилкендергән һәм йокыларын качырган 3 автомобиль. Бүген аларның хуҗалары ниһаять руятына утырып карады. Иң мөһиме аларның берсе дә бу машина отуларына ышанмаган булганнар. Ә инде бүген аларның шатлыклары эшләренә сыймый. Лаеш районында яшәүче Алина һәм Ленар Хөснетдиновлар сайлауның 2нче көнендә машина аткан иде. Бүген автомобиль алырга кызлары Зәринән дә алып килгәннәр. Барыннан да бигрәк бүләккә Алина сөенә. Ул күптән машина сорап йөргән. Хәзер хатын да канәгать, ирнең дә күңеле тыныч. Бик шатландым. Мин машина турында, потому что уже машинабилләренә сорыйдым, машина кирәк дип. Чөнки без Казанда эшләр белән Казанга йөрибез, машина кирәк. Обладателя новенькой Lada Vesta, которая ждет своего обладателя. Итак, у нас есть аккаунт. Это Эльвина Митрофанова. Митрофановлар сайлауның 3нче көнендә машиналы булды. Аларның автомобиль отуын кичә ТНВ каналында 12 сәгать барган телемарафонда игълан иттеләр. Шуңа ачкыч та бүген безнең каналда тапшырылды. Эльвина шатлыгыннан биеп җибәрде. Сайлау участогында бергә фотога төшәргә иремне мин мәҗбүр иттем ди ул. Шатлыктан минем бөтен аякларым, кулларым калтырый. Мин хәзер машинаны беркемгә дә бирмим. Үзем генә йөрим. Ну, утыртып йөрермен инде. Эшкә ашыгам иде. Вакыт юк иде. Шуңа күрә мәтәм ярар. Булса булсын дидем инде. Хатын сүзенә тыңлап. 3 көн дәвам иткән сайлау вакытында Татарстанда узган конкурста катнашу өчен социаль челтәргә 72 меңгә якын фото урнаштырганнар. Төп шарт участокка килеп тавыш бирү һәм кулга беләзек тотып сүрәткә төшү. Илдар Софиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген ил тарихында истәлекле көн Кырымның Россиягә кушылуына 10 елы. 2014 елда Владимир Путин ярым утравының федерация составына кируе турындагы шартнамәгә кул куйды. Шул рәвешле бездә яңа 2 төбәк Кырым һәм Севастополь барлыкка килә. Кушылуның 10 еллыгы уңайыннан Рөстәм Миңнеханов татарстанлыларга мөрәҗәгать итте. Халыклар арасындагы күптәнге туганлык багланышларын исәпкә алып, Татарстан белән Кырым республикалары сәүдә-икътисади, фәнни-техник, социаль һәм мәдәни хезмәттәшлек турында килешүләр төзеде. Бакчасарай районы белән элемтә урнаштырылды. Татарстанның Кырым Республикасы һәм Севастополь шәһәрендә даими вәкиллекләре эшли. Махсус хәрби операция шартларында Кырымлылар һәм Севастополь халкы туган җирен батырларча саклый. Алар белән бергә меңләгән Татарстан кешесе дә. Кырым язы вакыйгалары халыкта ватанпәрвәрлек, ярым утрауда яшәүчеләрнең кыюлыгына, ныклыгына суклану хисен арттырды. Хәзер без зур гаилә. Хөрмәтле Татарстанлылар, сезне Кырымның һәм Севастопольның Россиягә яңадан кушылуына 10 ел тулуы белән тәбриклим. Бәйрәм белән диле Татарстан рәисе имзалаган мөрәҗәгатьтә. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин дә республика халкын Кырымның Россиягә кушылуы белән котлады. Татарстан беренчеләрдән булып төбәкнең хукукый базасын Россия законнарына яраклаштырырга, икътисади, мәдәни багланышларны җайларга ярдәм итте ди ул. Парламент рәисе үз язмасы астына видеода урнаштырган тарихи кадрларда 2014 елның мартында Казанда узган митинг күрсәтелә.
Кырымның Россия составына кушылуының 10 еллыгы уңайынан Татарстанда берничә вакыйга узды. Әле кичә үк кичке концертның 2 сәгатьлек өлеше дә шушы тарихи көнгә багышланган иде. Сәхнәдә патриотика җырлар яңгырады. Бүген исә башкала үзәгендә яшьләр Кырым безнеке дигән флешмобта үткәрде. Шулай ук һәр дүшәмбе уза торган махсус дәресне Кырым тарихына багышладылар. Моннан тыш авангард дип аталган хәрби җыен башланды. Тулырак Рүзәл Шәрипов. Әлеге сүзсезмә инде 10 ел һәр Россия кешесенә таныш. Моннан 10 ел элек безнең ил составына яңа 2 субъект кушылды. Кырым ярым утрау белән федераль дәрәҗәдәге Севастополь шәһәре. Бүген шушы истәлекле көн уңаеннан Татарстан яшьләре үзенчәлекле флешмоб уздыра. Яшь гвардия әгъзалары Кырым безнеке дигән сүзсезмәгә тезелеп басты. Россия минем тарихым дип аталган тарихи үзәктә 200дән артык кеше җыелды. Зур Россия әләменең мәйданы 70 квадрат метр. Biz яшьләр үзебезнең илебезнең, үзебезнең тарихны онытмыйбыз. Ел сайын Кырымга барып, Кырым яшьләре белән аралашып, анда шулай менә Кырым татарлары бар, аны да әйтергә кирәк. Алар белән менә аралашып, аларның нинди менә анда культура ягыннан нинди үзенчәлекләре бар, шуларның барысын танышып, элемтәдә булып торабыз. Ел сайын менә шушы Кырым күпере дигән акциядә катнашабыз. Это день воссоединения Крыма и Севастополя с Россией. Бүген республика мәктәпләрендә уку атнасы мөһим сөйләшү дәресләреннән башланды. Барысында да бер тема – Кырымның Россия составына кушылу тарихы. Казанның 18-нче татар гимназиясендә балаларга Кырым язу төшенчәсе, Россия белән Кырым арасындагы багланышлар турында сөйләделәр. Крым сугышы турында, Севастопольны саклау турында карадык. Бит аларның бабалары моннан йөзләгән еллар элек үзләренең гомерләрен шул шәһәрләр, шул ярым утраулар өчен биргәннәр. Уйнадык, интерактив биремнәр дә булды. Миңа аеруча Кырымның һәм Севастопольның матур урыннары шады видеолардан күреп, без анда тарихта булган вакыйгаларны һәм аларның даталарын да чагыштырдык. Безнең борынгы Кубрат хан да анда яшәде дип әйтик була. Кырым тарихы ул шундый мисал, ничек бергәләп матур итеп яшәп була. Балалар бу дәресләрне карагачтан үзләренең киләчәктә кем буласылар турында, нинди ачышлар ачырга теләүләре турында, үзләренең илләренә карата булган мәхәббәт, хөрмәт турында бик матур гына сөйлиләр, матур максатлар куялар. Шулай ук бүген Казанда авангард дип аталган хәрби җыен башланды. Гадәттә биредә егетләр физик күнекмәләр алсам, беренче ярдәм күрсәтеп, пилотсыз очу аппаратлары белән идарә итәргә өйрәнсәм, быел программага тарих дәресләре кертелә. Информацион төрле компаниялар уза бүгенге көндә социаль челтәрләрдә дә. Шуңа күрә безнең яшьләр үзләренең тарихын белергә тиеш. Ни өчен төрле вакыйгаларның барлыкка килүен, аларның сәбәпләрен дә аңларга тиеш үзләре. Кичә Казанда гаилә белән сайлыйбыз дип аталган бәйрәм концертының бер өлеше шушы истәлекле вакыйгага багышланды. 10 ел дәвамында Татарстан белән ярым утрау арасында ныклы хезмәттәшлек булдырыла. Безнең белгечләр Кырым күперен салуда, анда төрле социаль объектлардан төзекләндерүдә катнаша. 2014 елда Татарстан Бакча Сарай районын ШФК алды. Ел дәвамында Кырымда Татарстан балалары ял итә. Ике арада товар әйләнеше арта. Узган ел ул 2 миллиард сумга җиткән. Развиваются гуманитарные, культурные контакты. Наш подшефный Бахчисарайский район, мы с ними на постоянном контакте. Но это большое событие в жизни нашей страны, тем более Республика Татарстан в рамках вот этих процессов в 2014 году принимал активное участие. Татарстан белән Кырымны бәйләп торучы вакыйгалар күп. Шул исәптән милләттәшләребез белән уртак тарихыбыз бар. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Киров һәм Мәскәү районнары башлыгы Сергей Миронов ышанычны югалту сәбәпле бүген эшеннән куылды. Аны эшеннән алуны Татарстан прокуратурасы таләп иткән була. Югары суд бу гаризаны канәгатьләндерә. Миронов районнарны 13 ел җитәкләде. Хукук саклау органнары аны узган ел тикшерә башлый. Декабрьдә Казанның Вахитов районы суды башкарма комитетка җитәкчене эшеннән азат итәргә дигән карар чыгара. Эш материаллары буенча ул муниципаль хезмәткәр буларак декларация тутырганда хатынының Кырым чыганагын күрсәтмәгән.
Ул исә фатирны арендаға биреп торган була. Хәбәр ителгәнчә, хәзер Сергей Миронов гаиләсенең 308 миллион сумлык милке белән бәйле эш карала фатирлар, җир участоклары һәм төрле биналар. Алар җитәкченең туганнарына да теркәлгән була. Казан мэриясендә белдерүләренчә, башкала җитәкчелеге командасында эшләүчеләр бар яктан да үрнәк булырга, законнарны үтәргә тиеш. Шәһәрдә бу хәлдән сабак алырга җыйналар һәм мондый вакыйгалар кабатланмасын өчен дә чара күрелә. Әлбәттә, бер ир белән бала өстенә түбәдән кар төшкән. Бу хәл Әминов урамы 6-нчы йорт янында була. 5 айлык бала зыян күрә. Аны әнисе коляскага салып шушы йортның беренче катында урнашкан сырхауханәгә алып килгән була. Сабыйның баш сөяге җәрәхәтләнә. Аны Казанга ДРКБга алып китәләр һәм реанимация бүлегенә салалар. Шулай ук 33 яшьлек ир-атның умыртка сөягенә зыян килгән. Тикшерү комитеты бүген ваемсызлык һәм иминлек кагыйдәләрен үтәмичә хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Фаҗиганың ничек килеп чыкканын ачыклыйлар. Кар ишелгән бинага хезмәт күрсәтүче оешмадан 58 яшьлек хезмәткәр тоткарланган. Прокуратура әле март башында ук йортның түбәсен чистартырга кушылган булуын ачыклый, тик карны гадәттән тыш хәл килеп чыккач кына күри башлаганнар. Синоптиклары бу атнада һава торышы нинди буласын хәбәр итте. Республикада җипшек карда явачак, температураның -18 градуска кадәр төшүе көтелә. Шимбәгә кадәр шулай үзгәреп торачак. Бу төндә Татарстан аша төньяк циклонның атмосфера фронты үтәчәк. Ул явым-төшем җипшек кар алып килә. Ә инде иртәгә температура үзгәрү сәбәпле туман төшәргә мөмкин. Төнне -12 градуска кадәр суыта, чәршәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне аяз булачак. Көндез +5 градуска кадәр җылыта. Түбән Камада язын кара тиз эрегән көннәрдә яңгыр коелары суны тулысынча кабул итеп өлгермәячәк. Быел шәһәрдәге кайбер урамнарны һәм авылларны су басу ихтималы зур ди район башлыгы Рамил Муллин ташуга тиешенчә әзерләнергә кушты. Шәһәрдә кар чыгаручы техника әле дә тәүлек буе эшли. Су коеларын чүпчәрдан чистарталар, ботнада өмәдә уздырып, канаулар казаячаклар. Яңгыр суы коелары проблемасы кискен тора. Ул тиз генә хәл ителмәячәк. Шуңа юлларны төзекләндергәндә мәсьәләне шишу юлларын карарга кирәк ди район башлыгы. Тум юл, шаңкыра бәтә су буысы җиргә китеп бара башлый, хәзер җирдә бәтә ярдәм итәргә, то есть какие-то места можно помочь, отвести эту воду, для того, чтобы минимизировать ущерб. Казанда трамвай юлларының 70 чакрымы таушалганы, кайбер рельс һәм шпалалар ярты гасыр элек салынган һәм бер тапкырда ремонтланмаган. Транспорт инфраструктурасын төзекләндерү өчен 5 миллиард сум акча кирәк. Җәмәгать транспорты проблемалары турында бүген эшлекле Душанбе киңәшмәсендә сөйләштеләр. Узган ел кайбер участокларда ремонт эшләре башкарылган. Нәтиҗәдә вагоннарның рельслардан чыгып китү очраклары да кимәгән. Әмма әле проблемалар кала бирә. Тулырак Олея Сабирова. Казанда трамвай юлларының гомуми озынлыгы 132 чакрым. Шуның 70-ен капиталь төзекләндерергә кирәк. Хәзер без Совет районындагы шундый участокларның берсендә монда трамвай юллары 1972 елда салынган. Алар искергән хәлдә. Бу участоктан 4-нче трамвай маршруты үтә. Рельсларга игътибар итсәк, алар урыны белән тигезле-тигезсез тора. Ярты гасыр элек салынган агач шпаллар да инде җиргә ингән. Дымлы булганга тиз чириләр. Шуңа монда трамвай тизлеге дә нормадан 3 тапкырга түбәнрәк. Медленно, но уверенно. Краски есть, да, конечно. Давно не ремонтировалось. Таушалган юллар вагоннарның рельслардан чыгып китүенә, еш кына трамвайның тукталып калуына китерә. Димәк, канәгать булмаучы пассажирлар саны арта. Безнең трамвайлар туктый, алар объехать не могут аны дигәндәй, көтеп торалар. Халык яза, комментарийлар, недовольны. Шуңа күрә инде без тырышабыз. Аларның мнениеларын кадер тыңларга, кадер безгә нәрсәләр. Мондарак әйбәтрәк эшләгез дип шунда барып карыйбыз. Иң курыкканы травматизмга инде. Пассажирларның травматизмнарына, монда безнең күп раз машиналар йөреп тора, машиналарга эләгүе мөмкин. Узган ел башкалада 1700 чиргән шпаллар ремонтлана. Транспортны электр энергиясе белән өзлексез тәэмин итү өчен 36 чакрым озынлыкта чыбыкларны алыштыралар. Быел чыдамлырак булган бетон шпаллар сатып алырга ниятлиләр. Гомумән транспорт инфраструктурасын капиталь төзекләндерү өчен 5 миллиард сум акча кирәк. У нас есть участки, которые с 60-х годов прошлого столетия, 70-х годов вообще не обновлялись. Бездә узган гасырның 60-нчы елларыннан бирле бөтенләй төзекләндерелмәгән рельс һәм шпаллар бар. Зур Казан бөҗрасында чагыштырмача хәл яхшырак. Трамвай юллары һәр 20, шпаллар һәр 10 ел сайын алыштырылырга тиеш. Нормативларга нигезләнсәк, 1-нче, 4-нче, 6-нче, 8-нче маршрутлардагы участокларда капиталь ремонт үткәрү вакыты инде 2 тапкыр җиткән. Своих нормативных возрастов отслужили. Содержание, эксплуатация
Электротранспорт удовольствие дорогое, нужно. Электр транспорты күп чыгымнар таләп итә, трамвай юлларын, челтәрләрне даими рәвештә төзекләндерергә кирәк. Әмма экологик яктан караганда мондый төр транспортны өстен күрәбез. Инфраструктураны яхшырту өчен дә күп эш эшләнгән. Аның нәтиҗәсе буларак аварияләр саны да кимегән. Тагын бер кискен мәсьәлә кадрлар кытлыгы. Узган ел метро электротранс оешмасында хезмәт хакын 20%-ка арттырганнар. Шулай да 200 хезмәткәр җитми. Узган ел Казанның электр транспортында 77 миллион 162 мең пассажирга хезмәт күрсәтелгән. Бу рекорд 2022 ел белән чагыштырганда 14%-ка күбрәк. Рейслар саны да арткан. Метроның 4 станциясендә ремонт үткәрелгән. Быел Казанда 39 троллейбус сатып алыначак. Аларның 15-е Вознесение трактында яңа маршрут буенча хәрәкәт итәргә тиеш. Алия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны якынча 30%-ка арткан. Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгында илдә ковидтан дарулар белән кытлык юк диләр. Ни өчен кеше савыкканнан соң да авыруның йөрәккә йогынтысы кала? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Казанның Иске Татар бистәсе туристларны хәзер күбрәк җәлеп итәчәк. Аны тагын да матуррак итеп яңартканнар. Кирү юлында ук татар егете һәм кызы сурәте каршы ала. Хатын-кызларның борынгы милли бизәнү әйбере төрле төсләр белән балкып торучы хәситә игътибарны җәлеп итә. Иске Татар бистәсенең Таҗигызат урамыннан алып Вахитов мәйданына кадәрге өлешен 1 ел дәвамында төзекләндерделәр. Әлеге проект шәһәрнең мәдәни коды федераль конкурсында җиңеп чыккан иде. Туризм һәм кунакчылык индустриясе илкүләм проекты буенча 202 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Биредәге 11 мәдәни мирас объектына өстәмә яктырткычлар урнаштыралар. Хәзер Мәрҗани мәчете, Апанаев мәдрәсәсе һәм Каюм Насыри йортлары ерактан ук балкып тора. Были установлены туристическая навигация. Туристлар өчен юнәлеш бирү такталары урнаштырылган, шулай ук начар күрүчеләргә ярдәм чаралары да бар. Иске Татар бистәсенең тарихы турында язылган стендлар ясаттык, сәхнәдә сатып алдык. Хәзер биредә концерт фестивальләре оештырырга мөмкин. Которые можно проводить концерты, фестивали и праздники. Сейчас на территории Старо-Татарской Слободы туристы в среднем проводят порядка 30-40 минут. Иске Татар бистәсендә туристлар якынча 30-40 минут була. Ә безнең максат аларны монда озаккарак җәлеп итү. Әйтик 5-7 сәгатькә. Алар кафеларда ашап чыга, сувенир кибетләренә керә ала, ял итү урыннарында тукталырга һәм мәгълүмат такталарындагы кызыклы хәбәрләр белән танышырга мөмкин. Сидеть на лавочках. Он может читать интересные факты на наших современных информационных стендах. Татарстанда республика ифтарына хәзерлек башланды. Ул җомга 29 март көнне Казан Экспо күргәзмәләр залында узачак. Быел 12 мең кеше катнашыр дип көтелә. Бу рекордлы сан. Беренче тапкыр чит илләрдән илчеләр һәм консуллар да булачак. Катнашучылар өчен нинди программа әзерләгәннәр? Әлеге вакыйгага тагын кемнәрне чакыралар? Моны Лияна Бахтиева белеп кайтты. Республика күләм 12-нче ифтарыбызда Россия ислам дөньясы стратегик группа эгидасы астында үтәчәк. Бу ифтар 12 мең мөселманны, шул исәптән 50 илдән килгән кунакларны бер табын янына җыячак. Гарәп әмирлекләре Төркия, Катар, Бәхрәйн, Фәләстиннән илчеләр һәм консуллар булыр дип көтелә. 12-нче тапкыр узучы республика күләм ифтар Россиянең ислам дөньясы илләре белән халыкара эшлекле элемтәләрен ныгыту бурычын исәпкә алып та үткәрелә. Башка еллардан аермалы буларак мөселман илләреннән посоллары чакырылачак. Шу дөнья күләм Россиядә һәм Татарстанда әлбәттә матур иттереп ул ифтарлар мөселман илләренә хас булган әйберләр үтә икәнлегенә шуны күрсәтү мөмкинлеге туа. Катнашучылар өчен мәдәни программа әзерлиләр. Гаилә кыйммәтләре, әхлак тәрбия, ватанпәрвәрлек темасына вәгазьләр яңгыраячак. Фаеда, хәләл ризык, шәригать таләпләренә туры килгән мөселман товарлары сатылачак. Нәзарәт бүлекчеләре эшчәнлеген чагылдырган экспозицияләр дә була. Программа буенча бу ел гаилә елы маркет оештырабыз. Анда инде Татарстан продукция була. Безнең ремесленниклар анда була. Мәрҗани мәчете шәҗәре буенча мастер-класс оештырачак. Быел ифтарга чакыру билетлары электрон булачак. Аларны Татарстанның мәчет һәм мөхтәсибәтләреннән алырга мөмкин. Башкалада яшәүчеләр өчен 29 март көнне Казан Экспо күргәзмәләр залына кадәр 2 бушлай поезд йөриячәк. Посетители республиканского ифтара
останутся довольны. Республика күләм ифтарга килүчеләр канәгать калыр дип ышанам, чөнки мәйданчыкта бөтен шартлар да каралган. Киенү чишенү бүлмәсендә чират булмасын өчен барлык хезмәткәрләр дә эшкә чыгачак. Иминлек чаралары да үтәлә. Һәр килгән кунакны Казан Экспога кергәнче тикшерәчәкләр. Традиционно прошел на самом высоком уровне. Катнашучыларның барысына да истәлеккә Коръән китабы бүләк итәчәкләр. Ул халыкара стандартларга туры китереп яңартылган Казан басмасы. Ләнә Бәхтиева, Адель Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Сез дүшәмбе көн вакыйгалары белән таныштыгыз. Хәзер рекламадан соң һава торышы турында мәгълүматны Рәүф Шакиров җиткерер. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, сезнең белән суйда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы сизелерлек үзгәрмәячәк. Әмма температура бераз түбәнәя. Ә хәзер тулырак. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк, расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияларын һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс погода мәгълүматы буенча Болташ, Яшелүзән һәм Биектауда аязучан болытлы. Кар фаразланмый. Көндез температура 1-2 градус жылы, төнлә 11-16 градус салкын. Апас, Кама тамагы тәтештә алмашынучан болытлы булачак. Явым-төшем көтелми. Көндез температура 0-1, төнлә -8-13 градус. Аксубай, Яңа Шишмә һәм Нурлатта урыны белән аяза. Явым-төшемсез була. Температура көндез 1-2 градус жылы, төнлә 9-14 градус салкын. Түбән Кама, Сарман Әкерҗедә аязучан болытлы. Кар вәгъдә ителми. Температура көндез 0 градустан 3 градуска кадәр, һәм төнлә 11 градустан 15 градуска кадәр. Бөгелмә, Баулы һәм Урусуда температура көндез 1-3 градус жылы, төнлә 10-15 градус салкын. Монда да аязучан болытлы. Явым-төшем фаразланмый. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә һава торышы аерылмый диярлек. Зиядә температура көндез +1 градус аязучан болытлы. Явым-төшемсез була. Төнлә 12 градус салкын. Булгарда көндез 0, төнлә -11. Монда болытлы, кар фаразланмый. Алабугада алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура 1 градус жылы, төнлә 13 градус салкын. Санчи. Бүтін организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның вахидасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык. Бары тик 20 март көнне генә Фармлет даруханәләрендә Санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Казанда аязучан болытлы. Явым-төшем вәгъдә ителми. Көндез температура +1, төнлә -10 градус. Атмосфера басымы нормадан югарырак. Ул күмеш баганасының 763 мм тәшкил итә. Җил төньяк-көнчыгыштан секундына якынча 3 метр тизлектә. Дымлылык 66%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студиядә мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.